Мөслим эшмәкәренең телеңне йотарлык каклаган казы Казан шәкшәге баллы сабан туй торты. Татарның бренды булган әлеге ашамлыкларга, милли сувенирларга ихтыяҗ арта. Татарстан радиосының турыдан-туры эфиры милли марка белән ашамлыклар, товарлар җитештерү, гомумән хәзерге базар шартларында кооперация системасын үстерүнең мөһим мәсьәләләренә багышланды. Студия кунагы Татарстан Республикасы милли сәүдә маркасы предприятиесе генераль директоры Илсур Софиуллин безнең дә берничә сорауга җавап бирде. Илсур Миңнурович, хәерле иртә. Хәерле иртә. Сөйләшүне совет чорында гөрләп торган кооперация системасын искә алудан башлыйк әле. Әлбәттә, совет чорында кооперация ул яхшы эшләтеп әйтергә була. Тик аның бит инде тамырлары совет властеннан гына килми, советлар чорында гына килми. Ул 1890 елларда барлыкка килгән безнең Россиядә. Инде 17 елга кадәр ул үзенең күп кенә уңышлары булган аның. Ул вакытта кооперация берләштергән бик күп халыкны, аларның Россия кооперациясының үзенең сәүдә йортлары булган Европада, үзенең пароходлары булган, үзләренең складлары булган, тимер юлда эшләүче вагоннары булган. Шуңа күрә дә инде ул банклары булган кооператорларның. Совет чорында инде ул әзрәк 2нче ел белән китте. Ул авылда яшәүчеләрне тәэмин итү белән шөгыльләнде кооперация. Аларны тәэмин итү һәм анда җитештерелгән артык азыкларны җыеп, аларны шәһәр кешеләренә бирү. Шәһәрдә хәзер Казанда менә Альсада кооператив кибет бар иде. Анда мондай кибетләрдә булмаган әйберләр кыйммәтрәк бәягә сатып алырга була иде. Аның ул вакытта менә бу дефицитны бетерү өстендә эшләгәндә кооперация булыша иде әлбәттә. Дөнья күләмендә татарны таныткан милли брендлар җитештерүне үстерүнең киләчәге нинди? Әлбәттә, менә бүгенге көндә инде дөньяда кооперация белән ул юнәлеше аның үсә бара. Бөтен дөньяны алганда 1 миллиардка якын җир халкы бүген кооперативларда торалар. Бу әлбәттә күп сан. Шуңа күрә дә инде бездә дә кооперация үсешенә игътибар бирелә. Тик әле менә соңгы вакытта бу безнең авылда эшләүче кичкенә хуҗалыкларны берләштерү белән генә шикләнеп кала дип әйтергә кирәк. Кооперациянең аның юллары бик күп. Куллану кооперациялары ясау бүгенге көндә бик яхшы булыр иде. Менә бергә эшләп, үзләренең ихтыяҗларын канәгатьләндереп, арзанрак бәягә эшләү бүгенге көндә шундый оешмаларны оештыру ихтыяҗ булып тора бүгенге көндә. Дөнья күләмендә татарны таныткан милли брендлар җитештерүне үстерүнең киләчәге нинди? Әлбәттә, менә безнең республиканың бу милли сәүдә маркасы ул республиканың бренды булып тора. Шул вакытта республиканың сифат билгесе булып тора. Без инде бу бренд астында, бу тамга астында дип әйтергә кирәк татарча, җыябыз республикада эшләүчеләрнең товарларын бер күләмдә. Алар шул бренд белән берничә җитештерүче чыгарырга мөмкин үзенең товарларын. Менә мәсәлән, Казан шәкшәге дип аталган безнең бренд белән чыккан шәкшәктә анда катнаша бүгенге көндә 3 предприятие. Шулай ук Татарстан балы безнең бар 6 Татарстан балы дип атала бездә. Анда 6 төрле бал бергә җыелып сатыла. Монда инде безнең 3 умартачы эшли. Татарстан сәүдә маркасы тамгасы астында җыю үзенә күрә бер кооперация булып тора дип әйтергә кирәк. Ашамлыклардан тыш сувенирлар әзерләп сатуда эш ничек тора? Сувенирлар белән әле бик яхшы эшләмибез, чөнки монда бик примитивный безнең примитивный әйтеп булмый инде. Таралган инде товарлар безнең түбәтәй, аннан соң инде магнитлар сатылалар. Җитешмәй безнең милли әйберләр. Мәсәлән, Шүрәле статуэткасын ул бит инде безнең билгеле ишетелгән әйбер.
шуның образларын ясаган бүгінгі күнде статуэткалар жоқ, магнитлар жоқ деп әйтергә кирәк. Дөньяның татарлар яшәгән төбәкләрендә милли брендларны тәкъдим итүне оештыруны ничек күздә тотасыз? Суши саталар икән, ул безнең ассоциация Япония белән. Әгәр дә саталар икән инде пицца, ул безнең ассоциация Италия белән килеп чыга. Бургер икән Америка белән. Шуңа күрә дә менә бүгенге көндә бөтен дөнья татар конгрессы каршында татар азыкларын читтә таныту исәбеннән төркем оештырылды. Ул төркем буенча без әйтәбез инде безнең чит төбәкләрдә яшәүче кешеләр үзләренең шушы татар азыкларын сата торган кафелар, анда ниндидер мәйданчыклар ачсалар шәп булыр иде. Аларга шул татар конгрессы аркылы булышырга, безнең предприятие аркылы булышырга тәкъдим итәбез бу эшләрне. Әгәр дә Татарстан азыклары дигән ачылса, ниндидер кафелар, эчпешмак, мында безнең Түбәтәй не бар, франшизасы бар. Аларны шулай җәелдерсәк, хотя бы Россия күләмендә. Ул вакытта инде бу безне күбрәк танытыр иде, игътибар татар халкына күбрәк игътибар бирер иде дип уйлыйм. Илсур Миңнурович, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Татарстан Республикасы Милли сәүдә маркасы предприятиесе генераль директоры Илсур Сафиуллин белән әңгәмә карадыгыз.